Кадерле дуслар, исегездә булса, тапшыруларның берсендә без сезне Урал татарлары сайты, аның җитәкчесе Ринат Әминов белән таныштырып үткән идек. Баксаң, безнең татар яшьләребез менә шушы пәрәвез челтәре аша бер-берсен табып, үзара кызыклы һәм мөһим темаларга сөйләшү алып бара икән. Көннәрдән бер көнне мин уйламастан Урал татарларының форумы дигән бүлеккә кереп, бик кызыклы мәгълүматларга тап булдым. Баксаң, безнең яшь кыз һәм егетләребез телне, мәдәниятне өйрәнү, бүгенге көндә ничек итеп үз парыңны табу кебек мәсьәләләр белән, шулай ук дини сорауларга җавап эзләп, шушы форумда очраша икән бит. Әгәр дә татар ашлары, җыр биюләре, гаилә кору турында сорауларың яисә әйтер фикерләрең туса, яисә матурлык серләренә төшенергә теләсәң, яңалыклар белән кызыксынсаң, рәхим ит. Монда һәркемгә ишек ачык. Кулаш җәеп каршы алалар, бары теләгең генә булсын. Без форумчылар белән пәрәвез челтәре аша гына түгел, якыннан танышырга, аралашырга булдык. Очрашу урыны итеп, данлыклы Агафуровлар йортын сайладык. Бүгенге көн яшьләренең уй-теләкләре белән кызыксынып, түгәрәк өстәл янына безнең Заман исемле татар гәзите баш мөхәррире Миңсылу Ижгузина, яшьләр өчен ял кичәсен оештыручы Зөлфия Хәмидуллина, өлкә татар милли мәдәни мөхтәрият вәкилләре җыелган. Танышу өлешендә үк һәркем үзе турында татарча сөйләргә тырышты. Миңсылу ханым телне өйрәнгәндә дөрес сөйләшергә кирәклекне искәртеп, кайбер кагыйдәләргә басым ясап үтте. Шуннан да яшьләрнең әйтер сүзләре, теләк тәкъдимнәре күп. Мәсәлән, татар яшьләрен бергә берләштергән уртак мәгълүмат үзәге булдыру. Кичәләрдә күбрәк татар җырларын кую, милли уеннарны кабат яңарту һәм башка фикерләр хупланды. Мин уйлыйм, берәйнендей гәҗит может чыгарырга. Була татар телендә, наполовину. Все-таки безнең яшьләр белмиләр әле. Аңламыйлар татар, литературный язык. Больше знакомств нужно для татарского общества. И жену, конечно, татарочку. Симпатичную. Вот. А для этого и нужно больше знакомств, информация нужна о нашем форуме, о дискотеке и все остальное. Урал татарлары сайтының хуҗасы Ринат Әминов татар яшьләрен бергә туплау өстендә олы эшчәнлек алып бара дисәк, бердә күпертү булмас. Мондый эшләрнең тиз генә тормышка ашырылмавын ул яхшы белә. Әмма йөргән таш шомара дигәндәй, кайбер нәтиҗәләр аермачык күренә. Көндә безнең хәзрәт яза хадис безнең форумда. Без үзебезнең вопросларны анда куябыз, безгә отвечать итә хәзрәт. Яшьләрне үз асылыбыз турында уйландыру, аларның күңелендә татарлыгың белән горурлану хисләрен уяту. Шул исәптән мәшһүр Болгар, Казан шәһәренә сәяхәт кылып, тарихи нигезләребез белән таныштыру кебек эшләр белән янып көеп яши җитәкче. Шулай ук башка төбәкләрдә яшәүче татарлар, Башкортстан, Нижгар, Казан татарлары белән аралашып, аларның борчулы яисә шатлыклы хәбәрләре белән даими уртаклашып тора Ринат. Самые большие изменения, то, что сейчас наполняемость форума улучшилась, то есть много людей пришло, молодых, заинтересованных в общении между собой. Также активно подключились из области ребята, то есть из Первоуральска, то есть затрагивают темы с исламом, то есть и Хазрат Первоуральской мечети помогает, отвечает на вопросы, какие возникают у молодежи Екатеринбурга, и области. Синең татар яшьләренең тормышын җанландыру буенча нинди теләк тәкъдимнәрең бар дигән сорау яңгырады. Ваши идеи? Выезды, собрания какие-то, вот то, что мы сейчас собираемся, и выезды в Казань. В Казань, Уфа. Шулай итеп, яшьләрнең милли хисләре уянып бара. Киләчәктә телне ныклап өйрәнү буенча курслар ачу, яисә якшәмбе мәктәпләрен кабаттан яңарту мәсьәләсе әңгәмә дәвамында кызыл җеп булып сузылып барды. Киләсе очрашу чарасын озакка сузмыйча, шимбә көнне узачак татар кичәсенә билгеләдек.